ашау ишу әдәпләре. Һәр бер кеше ашау һәм ишусыз тора алмый. Ләкин шуллардан кайсысы ашау ишу әдәпләрен белә? Һәм кем шул әдәпләрне үти? Ашау әдәпләренең иң мөһиме ул халал ризык ашау һәм дуңгыз ите. Исерткеш ишимлекләр шикелле үзеннән үзе харам булган һәм урлау шикелле харам юлы аша кергән ашамлык һәм ишимлекләрдән ярап тору. Аллаһ Раббыбыз әйтте: «Эй айюханнас, жердә булган халял яхшы болған нәрсәләрне ашагыз. Шайтанның изларыndan бармагыз. Шиндәкта ул сезнең өчен билгеле булган душман. Шулай ук алтын-күмүштән ясалган һәм алтын яки күмүш белән тышланган яңа инде алар белән бизәлгән соуатлардан ашау һәм ишу тыйла. Хадисдә әйтілгәнчә, алтын Яки көмештән ясалган савытлардан ичмәгез дә, аша да. Шинлыкта алар өчен мондый савытлар бу дөньяда, ә сезнең өчен ахирәттә. Алар өчен, ягъни Аллаһка ишанмаучылар өчен. Хамда каструлар, шей хам кофе ичә торган шинаяклар, шулай ук калаклар, шәнишкләр, пишаклар, ягъни барлык савыт савалар да керә. Шулай ук ашау ише әдәпләреннән ул Бисмилләһ әйтеп 1 кул белән һәм үзеннең алдыннан ашау. Пәйгамбәрбез сәллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Әй малай, ашар алдыннан Бисмилләһ дип әйт һәм 1 кулң белән үзеннең алдынна булган нәрсәләрне аша." Шулай ук ризгын ортадан түгел, ә кырыдан ашарға кирәк. Ризгын кырыдан ашау бәрәкәт үстей. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам әйтті, баракат ризықның ортасына түші, шуңа күра ризықны өзігізге яқын болған қырыдан ашап ортасыннан ашамағыз. Шулай ұқ сүйелген келіш ашамағыз. сауд сабаға суамағыз да үрмәгіз да, әгер ол қойнар болса суынғанын күтігіз, суыны утырған келіш үшер етін белән ішегіз. Әгәр кішілеріні ішіресі икән, оң яқтан башлағыз. Хам ишир иң ин сунғысы булып ішсен. Хам бірге жиылышып, ашау ғашов, айрым ашаудан хайырлерек, хатта билар икісі дар ғысад итілген булсада. Бигамбар біз саляллах алейкебе саляметті, ашағанда бірге жиылышығыз. Хам шунда Аллахның ісимын ізка алығыз, яңни бисмиллах әйтегез, Хам шу шақта ризағыз баракатлы болыр хам аша бітіргэш Аллахны ма Бигамаримыз саляллах алейхи ва салям үст тәл артынан тұрғанда Аллахқа куб, хайрли, баракэтли, үзликсіз мақтаулар болсын, ғам біз бұ мақтауларда үзі біз мүхташ, ай Раббігіз, дейб айтатырған болған. Ай, қардашым, ашау ішу адабларын үтә шындықта бұ нигмадларға шықыр иту. Аллах Әй, сез иман китерүчеләр, без сезне ризықландырған, яхшы булган нәрсәләреңне ашагыз һәм Аллаһка шөкер итегез. Әгәр сіз бар тик аңа гына гыйбадат кылучылардан булсагыз.